Koyaşım sen her yerde çıgasın, sen bilesin yakta kirekni. Жылы нурын белән жылытасың, тирә-якны туган төбәкне. Дөньяда мин барны беләсеңме, күрәсеңме сиңа карасаң. Ни булса да кояшым онытма, мин шул кадәр сине яратам. Исәнмесез, хөрмәтле дуслар. Кояш телестудиясының иҗат төркеме исеменнән мин Венер Сулейманов сезне ихлас күңелдән сәламлыйм. Бүгенге әңгәмәдәшебез, студиябыз кунагы Булат Махьянов. Булат абый, исәнмесез, хәерле кичләр. Менә борынгы заманнардан ук татар халкы үзенең моңлылыгы һәм төрле уен коралларда оста уйнавы белән аерылып торган. Менә минем шундай сүз, әйтем ишеткәнем бар. Күңеле чиста кеше генә, моңлы кеше генә гармунда өйрәнә ала диләр гадәттә. Бу сүзләрдә минемчә күпмедер хаклык та бар. Чөнки уен коралларында уйнарга өйрәнү өчен теләк кенә түгел, сабырлык һәм әлбәттә ихтыяр көче, үҗәтлек кирәк. Ни хикмәт, күпләргә бу талантны Аллаһ Тәгалә үзе бирә. Менә Булат абый, сез билгеле аккордеончы. Кайдан килә бу талант? Талант килә инде әтиәнидән. Минем әтиәниләр бик талантлы кешеләр иде. Мәрхүм әти мандолинда уйный иде, әнием җырлый иде. Аның тавышына сокланучылар бик күпләр иделәр. Шуңа әйтәсем килә, минем бәхетемә, минем бәләки чакта 4 яшьтән инде мин гармунда уйный башлаганмын. Теге яшь ярымда бәллүдә җырлап ятканмын. Соңнан әтинең дусы Акрам абый Даутов, беләсез инде аны, бик атаклы композитор. Минем бәхеткә ул безнең йортта гел яшь кунак иде, әтинең дусы иде. Чөнки алар бергә үскәннәр. Шул Акрам абый аркасында инде, рәхмәт, менә ул мине күп җирләргә җөртеп, теге укуларга кертеп, шул теге талантны, күп талантлар бит инде авылда калалар, теге беленмәйче, бик талантлы кешеләр күп авылда. Шуңа менә рәхмәт шул Акрам абыйга инде. Аның аркасында теге укуларга кертеп, укуларда укып, шул бүгенге көнгә килеп җиттек дигән. Аллаһка шөкер. Димәк, сезнең юлыгызда, иҗат юлыгызда дип әйтик, шушындай билгеле, атаклы иҗат кешесе очравы әлбәттә зур бәхет. Сез шулай ниндер табигатьнең дә ниндер йогынтысы булган кебек, Искитмәле Туймаз районының Үрмәкәй авылында туып үскәнсез. Шулай 4 яшьтә гармунда уйнарга өйрәнгәнсез. Бу әлбәттә ниндер бәхет әти-әнигез өчен дә һәм әлбәттә сезнең өчен. Чөнки сезнең кичкенәдән талантлы, өметле бала икәнегезне Акрам абый күреп калган һәм сезгә дөрес юнәлеш биргән. Димәк, сез мәктәпкә 1нче класска бардыгыз, артабан Мин 7 яшьтән алып бардылар Уфага укырга. Загир Исмагилов абый тыңлап әйтте, бездә Уфада юк, Башкирияда анда музыкаль мәктәпләр. Шулай дип мине Казанга җибәрделәр. Акрам абый менә тагын Казанга барып, анда Нәҗип Жиһанов, теге композиторларның председатель Союза композиторов иде бит инде. Ул тыңлап мине алдылар для одаренных детей дигән специальная музыкальная школа при консерватории. Шунда мин 3 ел укыдым. Ширләмәгән булсам инде, может, укып бетереп, теге Казаннарда, шул якларда эшләгән булыр идем дигән кебек инде. Но булай да Аллаһка шөкер, үземнең туган ягымда эшләдем, гомремне уздырам. Аллаһка шөкер. Димәк, сез Казанда шул гармон буенча, баян буенча һәм пианино буенча һәм шул кичкенә вакыттан ук җырларда иҗат итә башлагансыз. Мин бәләки чактан шул Акрам абый берничә җырымны язган. Менә аларны алып килергә онытканмын дигән кебек. Алла бирсә, икенче очрашуда алып килербез. Шул теге җыр башка искә төшүдә икән. Әти языгыз әле, алар бит нота белмәйләр. Шул Акрам абый килгәндә инде нотага яздыртып калган берничә җырлар бар. Аллаһка шөкер. Шул истәлек бит инде ул теге берекчә. Ниндидер сәбәпләр аркасында Казаннан килеп, сагыну аркасында, кичкенә чакта безнең авыл аркасында табигать, менә нәрсә күрә, балачага шулай бит инде, песей күрәсең, песей баласын инде, песей турында язасың теге, шул балачаганың күңеле шулай бит инде.
Һәм сагынугыз шул тиклем көчле булган, хәтта беренче җырыгызда туган авылга Үрмәкәем, багышланган. искә төшәсең һаман. Һәм Белем алып, мин кайтырмын бер заман, беләм кайтырмын бер заман, тик әлегесе яман дип менә. әйткән инде. Теге укыганда 64нче елда язылган. Төпчек малай семьяда бит инде әти-әниләр яратып теге мин теге ике малай булганнар, алар үлгәч инде мин инде иң кадерлесе диләр бит инде шапа, иң төпчеге мин инде. Шуңа инде җибәргәч гел теге әйтәләр бит инде сөюне күреп, гел теге семьяда тынычлык күреп, яратуны күргәч, күргән бала аерым торасы киләме соң? Шундан шунысы бар. Менә минем уйлавымча инде менә сезнең сүзләргә кушылып шуны әйтәсем килә. Сезнең шу иҗат юлыгызга менә тагын да якынаюыгызның бер сәбәбе шундый кеше очрау юлыгызда әти-әниләрегезнең дусты булу. Һәм менә кичкенә чакта Казанга китеп, менә шу хәтле сагынугыз көчле булган. Һәм шушы кеше сагынганда күңелдә матур хисләр, тойгылар, бала чакта, кичкенә чактагы авыл урамнары, әти-әниләр, дуслар искә төшә. Менә шунда сезнең күңелегездә матур көйләр туа башлар. Ул да сәбәпче булгандыр сезнең җырлар иҗат итүегезгә. Аңладым. Аннан соң инде сез кабат Кандырга әйләнеп кайтасыз һәм мәктәпне тәмамлаганнан соң Уфа училище искусств Уфаныкына теге опять Акрамовга барып, уже прием беткән иде. Заир Исмагиловка кереп, менә шул малай исегездән җибәргән иде. Исемдә дип мине экзаменсыз училищега алып. Анда инде Бүлеккә народный инструмент теге шул аккордеон буенча әйтеләр инде Бәхти абыйны алыштырырга кеше кирәк дип инде шул заманда шуңа инде теге әйтәсе килә. Шул рәхмәт менә һаман Акрам абыйның ярдәме бит инде кул сизелеп тора. Шуны ярты елда 5 класс музыкаль школаны тәмамлап, чөнки мин бит Казаннан соң бер кайда укымадым. Соннан инде ярты елда куып җитеп, үзебезнең курсташларны, уже икенче курстан уже икенче курс белән, Аллага шөкер 3нче, 4нче курсларда уже үзем аккомпанировать иттем вокалистларга, эшләдем училищеда. Ярты ставкага безнең шулай итәләр иде бит инде. Шуңа менә училищеда укыган вакытта сезнең остазыгыз кем иде? Остазым сез дип инде ансы кем булсын инде шул укытучылар инде анда. Минем теге Петр Вигелин дигән укытучы бар иде. Үзе дә студент иде. Теге чөнки бит инде теге укуны бетермәгәч, может укуны укый алмастыр, может теге ел азагында кайтып китмәсме дигән кебек, Заир Исмагилов инде алагыз дигәч, инде каршы килә алмаганнар. Зато инде Аллага шөкер, менә шуны тәмамлагач училищены бит инде менә Аллага шөкер 40 елдан артык менә самодеятельностьлар белән теге азакы урыннарда йөрмәйбез дип әйтәсем килә инде. Аллага шөкер. Doğru hizmet sayılan günlerge Allah'a şükür iyi. Hem de o училищеnin oңышына tamamlagandan soң armiya saflarında hizmet etip kaytасыз. 2 yıl, семьям бар, 2 балам бар, Аллага шükür. 3 оğlum бар. Allah'a şükür siz бик бәхетле. Hem инде аккордеон инде тамашачыларга тизрәк сезнең аккордеон телләренә басып матур бер көй уйнавыгызны көтеп торалардыр, рәхәтләнеп. Сораулар буенча рәхим итегез. Үзегезнең күңелегезгә иң якын көйләрегез берсен рәхим итеп була табы. Уйнагыз әле. Яра, Алла берсә.
афарин. Niye bu jırını oynadığız deyip sorasam. Sorayım. Niçin bu kini oynadığınız Çünkü Polat abi? bana bu tuğan avlım güzel yerim iske düşesin ama üsip bilim alıp bir qaytırım bir zaman degen diler bitinde. Şuna bu jır benim şu көңілде қалған Belek şahda Kazanda okuganda jırlap kravatasında şu jırlarına jırlap көңілде iske düşe hissetişe. Şuna bu en matur jırlarının birisi. En yakın jırlarınız. En yakın jırlarının birisi. Allah'a şükür rahmet. Bik motor. Mine garmun tilleri muңlandırmay kimlerini oylata da, jırlata da, aşa da көңілләрне менә шушы шигырь юлларына, шушы кигә туры киләдер. Шунап та сездә кичкенә чакларыгызны Казанда укыган балалык елларны искә алдыгыз. Ondan sonra da 40 yıl doğru hizmet etəsiz. Hem sizin şuşu 45'ler bulan. Mine bit. Şuşu akordeon sizin turmuş yoldaşığız, sizin dostığız buldu. Şulay bit. Qaydana barsağız da siz bulat mahyanı desəgi elbette en başta şuşu sizin qolğızdağı akordeon көз алдына kelib bassa. Nindigine bayram çağlarında resmi bayramlarda, mındı icad kişilerinde her koşan siz sahnenin kurke bulup işleysiz, turasız, tamaşaçılar sizni yaxşı bilerler. Küpten indi tamaşaçıların ihtiramını yavladığız siz. Mine akordeonçı, o bik küp kişi oynamay. Talyanda, garmonda, boyanda oynayışlar elbette kübrek. Mine şuşu niçin akordeonda kişi azırak oynayken, balalar bik tartılmayken, elle bik katlaulu mı, kıyım mı? Bik katlaulu instrument akordeon. Çünkü buna bayanda oynaysın, bir retli bayan bulsa, tege pozitsiya deybiz bindi palsovka, bir palsovka bilen tege bütün tonalistlarını oynarga bula, deyler bindi. Bizde bit fortepiano her bir yartı ton sayın özünün barmaqları şuna en kıyın diler bitinde oynarga. Çünkü türlü tonalist'ta her kim oynay almay. Biz indi buna hele Bəxti abi bilen bana tanış idik. Şu bik meni yakın köreydi Allah'a şükür. Mazakı mertebe işraşkanda silaştık. Olaytan bana diye akıllım diye ömrüm öttü diye. Akordeonda ömür boyuna oynadım diye. Hamam bütün tonalistlarını öğrenip bitip bulmadı diye. Buna şun seansı var bana. Çünkü türlü jırlar, türlü katmalı, tege mongla jırlar bitinde bik. Tege onu her kim tutar, tege mongun anlamayışı, tege ayteler bitinde oynayıp olmay. Şuna her kimge ansı birilmey. Şuna Allah'a şükür indi, Allah Teala diye biz bitinde. Birgen indi, şunu ekrinep, ömür boyuna tege pardım degen gibi indi biz yolun bilen. Allah'a şükür. Amine sizin de icad türkümleri bilen köp işleysiz. Mine Subkangulda, Kondırada, kichkine balalar, okuşlar bilen görüşesiz. Konsertlarda tanışabız, görəbіз, soqlanabız. Mine sizin yoldan barıday ümitli balalar işranını buldu mu? Bizimizin jirlikte. Bizimizin jirlik, bunu paralar. Talantlılar köp. Talantlılar köp. Mine men bitinde bir neçe yıl уже tege garmonçılar konkursunda da jüride oturan, председатель jüri bulup azak 2 yıl oturan bik talantlılar köp. Aytkende onda akordeon bilen çıgıçlar. Akordeonda var, onda oynayışlar var. No әле әйтәсем килә, әле аның akordeonның уровене, әйбәт уровенена җитер өчен әле ишеткәнем юк әле бик. Бик ишеткән юк. Şuna göre bir katlaulu, ömür boyu aytasiz bit siz de öğrenəsiz, sirleri hamam aşıla, her bir jırga özüne göre özünün patxadı kirek Oynagan sayın ustarasın deyler bitende. Şuna tege oynap turaga kerek. Şuna indi gel tege taşlarga yaramaydı. Hazır indi ölgençi taşlamam dep oylayım. Yaşarga kerek. Rahmet. Indi jırlarga kelgende, jırlar icad etəsiz indi. Hem bizimizden Tuymazı rayonunda yaşavşı, işlevşi bik köp icad türkümleri sizin jırlarına başqaralar, türlü bayram şaralarında resmi bayramlar bulsun mu? Amine sizin jırlarını kimler tağında bilgili jırçılar, sıravçılar var mı? Tağın kimler jırlay, kimler ve hizmetleşlik etəsiz? Jırçı diyuden, benim bəxtimedir indi. Armiyadan benim yakın dostum Raul Şafikov, Qayta armiyadan yaş jigit idi, ilanmagan jigit idi. Benim bəxtime uçraşıp, o onun bilen köp yıllar
сәхнәдә бергәбез күп еллар. Шуңа әйтәсем килә, минем күп җырларым, ул җырлаучылар күп Кызыл мәчетләрдән, теге Уфалардан җырлайлар. Теге ансы инде үземнең кырдагы дусымны әйтәсем килә инде. Шул бәхетемә аның белән Казандарга да йөрдек, игрә гармоннарда да бик Заволокин тыңлап, ошатып, ул һәркемне алмайлар бит инде алар. Казанда тоже менә бик тыңлап, мактайм әле дустымны үзгенә. Бик тыңлап, ананлык итеп мактадылар анда, тоже Казанда да. Теге җырлай башлагач, теге анда инде передача бара бит инде, Бәләбәйләр белән булдык бит инде бергә. Бәтәш булды, филармония җырчысыннан соң кемне җырлатасыз инде Бәләбәйләр дип әйтеп куйды, ведущий Файзрахманов. Ну аны брали инде дигән кебек. Шуңа әйтәсем килә, менә дөньяда, табигатьтә, безнең илдә, менә әйтәм бит инде, безнең Кырымда шундый талантлы җегет булу миңа бик зур ярдәм булды, бик зур файда булды, бик зур теге бәхет булды диясем килә менә шул. Иҗат шының, җырчының, композиторның җырын күрсәтүче булуы, шундай сезнең җырларга мөкибән килеп яратып башкаручы булуы әлбәттә зур бәхет. Һәм инде сезнең төрле бәйрәмнәрдә катнаштыгыз, бик актив эшләдегез бит инде иҗат тормышында шәһәребезнең, районыбызның, һәм менә монда бер күпме, менә бер кучак дип әйтәм, ишен ачып карасаң, сезнең почет грамоталары, мактау кагазлары, нинди генә мактау кагазлары юк монда. Һәм иң мәртәбәлесен атап үткәндә, сез инде 1996 елны, 95 елны Башкортстан Республикасының атказанган мәдәният хезмәткәр дигән исемгә лайык, чынлап та лайыклы булган кешесез. Аллага шөкер, ул шулай ук шәһәребезнең җитәкчеләре, мәдәният җитәкчеләре сезнең эшне күрә белеп, баһалап, шушындай вакытында билгеле матур исемнәр бирүе дә зур шатлык, куаныч әлбәттә. Сезнең эшегезне күрә баһалау белү зур сезнең өчен дә, безнең өчен дә шатлык, горурлык дип әйтәсем килә. Инде тагын да сезнең популяр-рак җырларга күчкәндә нинди җырыгызны тыңлап бер хайран калып утырыйк әле безнең. Нинди җырыгызны тәкъдим итәсез? Мин бит инде гармончы буларак, диләр бит инде. Минем моны Субханкулда бер дусым бар. Аллага шөкер, Мухтасипов Мударис Ахнафович. Он бик матур шигырьләр яза. Менә минем бәхетемә, мин әйтәм бит, кайда эшләсәм дә, минем шундай әйбәт, талантлы кешеләр гел Кырымда булдылар. Менә аның язганда мин бәхетле гармончы шигырен, ул минем 2006 елда 50 яшьтә синең юбилейңа дип язып бирде. Соңга җырлар шуларны теге без телевидение аша передачаларда Илнур Газизов җырлады. Соңнан минем инде ошаткач инде Рауль дустым җырлай. Әйдәгез, хөрмәтле тамашачылар, хөрмәтле тамашачылар, шушы мин бәхетле гармончы исемле җырны бергәләп тыңлыйк, кушылып җырлыйк. Alıp sihirli garmonamna oynattam bal sütlerine. Min unuttum jirde barlığımna, canım şumamın güllerine. Min unuttum jirde barlığımna, canım şumamın güllerine. Xudaydan berilgen yazmış min mыңнар таратучы, жеңіл болмаса да тұрмыш min бәхетле гармончы. Xudaydan berilgen yazmış min мыңнар таратучы, жеңіл болмаса да тұрмыш min бәхетле гармончы. Кеші көңілі тартыға жырманға, тартылғандай гүллер құяшқа. Жырлы кіші қушылап гармонама, гармон болса биюді башқа. Жырлы кіші қушылап гармонама,
biюдә башка. Худайдан бирелгән язмыш мин моңнар таратучы. Җиңел булмаса да тормыш мин бәхетле гармунчы. Худайдан бирелгән язмыш мин моңнар таратучы. Җиңел булмаса да тормыш мин бәхетле гармунчы. Жыршы жырлый гармун сәхнәдә, жырны затта шиттә торыр. Безнең гөлләр әле шау чәчкәдә, еллар үткәч булмас кайтарыр. Безнең гөлләр әле шау чәчкәдә, еллар үткәч булмас кайтарыр. Худайдан бирелгән язмыш мин моңнар таратучы. Җиңел булмаса да тормыш мин бәхетле гармунчы. Худайдан бирелгән язмыш мин моңнар таратучы. Җиңел булмаса да тормыш мин бәхетле гармунчы. Худайдан бирелгән язмыш мин моңнар таратучы. Җиңел булмаса да тормыш мин бәхетле гармунчы. Худайдан бирелгән язмыш мин моңнар таратучы. Җиңел булмаса да тормыш мин бәхетле гармунчы. Җиңел булмаса да тормыш мин бәхетле гармунчы. Җиңел булмаса да тормыш мин бәхетле гармунчы. Бик матур җыр килеп чыккан. Менә тагын да заказ буенча әйтәләр бит, сорау үтенеч буенча җырлар иҗат итәсезме? Ну, заказ буенча ул бик язасы килмәй ул. Диләр бит, ул бит чынлы җыр дигән нәрсә күңелдән чыга. Җан өстән бирелә Алла Тәгаләдән дибез бит инде. Ну, заказ буенча менә ГИМ-2 каналы Туймазда минем шул Мударис дус белән шигырьләрен язды да, алар һаман да җырлайлар үзләре нитәләр. Андый заказлар бар инде ул. Бар. Ниндидер айрым бер бәйрәмнәргә язасыздыр. Бәйрәмнәргә шул инде. Менә шагыйрьләрдән, шигырь язучылар белән кемнәр белән иҗатташлык итәсез, хезмәттәшлек итәсез? Ну, минем теге әйтәсе килә, мин обычно сборниктан алып, шигырьләрне карап, үземә ошаганны сайлап алам. Булай шагыйрьләр белән, Октябрьский шагыйрьләре белән менә бик минем әйбәт связь итеп бар иде. Хәзер инде бик әйтәсем килә, инде олыгайдык. Авылда без бик очрашкан юк. Но телефоннар белән сөйләшеп торабыз инде, Аллага шөкер. Аллага шөкер. Монда күп кенә Мөхтәсипов абзыйның сүзләренә язылган җырларыбыз күп. Сафон Алибаев, шагыйрь бит. Абузәр Зарипов. Зарипов ул не Октябрьскийның ректоры иде, нефтяной институтының. Тоже матур гына шигырьләре бар иде аның. Соннан менә азакы мәртәбә без тоже таныштык. Әйтәсем килә, инде менә Туймазы апа теге тоже не. Ну, шагыйрьләр күп инде алар. Бар аларның теге шаганы булса язасың, шаганы булмаса бирәләр шигырьләрен, например, инде яза алмасаң инде, ну бик язасы да килмәй. Менә безнең мәрхүм Зария Талиповна, аның белән безнең бик связьлар зур иде. Менә аның белән ул дипломный эшенә шигырьләрне защищаться итте. Ниләр этләр турында. Менә аны теге Фәнир дуска килгән, ул Фәнир дус инде әйткән, Галимов этләр турында язып булмасыннар. Ул бит теге әйтәләр бит инде, музыка язу икәү утырып, нинди эт ничек җырлай микән, ничек, вот менә үзең представлять итәләсме, нинди эт ничек җырлай микән дип уйлап. Соннан теге спектакльләрдә төрле җәнлекләр турында туры килә бит инде, шул образга керергә кирәк бит инде. Ну, җырны язу җиңелрәк инде, чем теге, например, теге заказ буенча бүтән төрлеләрне язган өчен. Шуңа инде ул теге кайбер елны язасың, кайбер чакта
Теге язасы килмей, ансы да бар инде. Күңелдән ургылып чыккан, күңелдән чыккан, күңелгә барып җитә диләр бит. Әкрәм абый бит инде мәрхүм, ул бит инде төннәрен тойы торып яза иде бит инде теге җырларын нитеп, теге ни талант бит инде диләр инде. Без бит инде иренә, без кайбер чакта бит инде төннә торып музыка килә башка, аны язырга ирендерә. Шуңа инде теге иртән торгач онытабыз, андыйлар чакларда була. Ансы инде нәрсә диесең инде. Шул нәрсә бар, шуңа мин ризамын, канәгатьмен, шатмын. Чөнки менә гомеремне теге музыкага бирдем. Аллага шөкер, вроде теге әйтәләр бит инде. Азактан йөрмәдек, гел алтынга булдык. Алдыңғы булдык, Аллага шөкер. Бүтән мероприятияларда, бүтән илләрдә районым өчен эшләдем инде. Туймазы районым өчен. Аллага шөкер диясең кала. Иҗат кешесе буларак сез бәхетле. Чөнки әйдәгез тагында дәвам итегез шу җөмләне. Иҗат кешесе буларак сез бәхетле, чөнки сезнең яраткан тыңлаучыларыгыз, тамашачыларыгыз бар. Сезнең язган җырларны җырлаучы менәм дигән җырчылар бар. Бар. Шулай иҗат итәргә мөмкинчелекләр бар. Бу үзе бәхет түгелме? Аллага шөкер дигән. Аллага шөкер. Һәм инде гадәттә безнең тапшыруларда шундый мин кунакларга сорау бирмим, шундый мөмкинчелек бирәм. Менә безне караган кешеләргә, тамашачыларга, иҗат кешеләренә, гомумән үзебезнең якташларыбызга нинди теләкләр теләр идегез? Мин үземнең якташларымны бик яратам. Аллага шөкер бит инде ничә дистәйләр. Алар да мине дип уйлыйм инде. Яраталардыр дип, чөнки мин гомеремне теге бирдем бит инде музыкага, шуңа аларга да алда нәрсә теләргә? Тазалык булса, җыры да булыр, көе дә булыр, барсы да булыр. Тазалык булмаса, бер нәрсә дә булмай, диләр бит инде шул. Тазалык телим. Алда татар моңна бетмәсен иде, татар көйләре бетмәсен иде. Яшьләр, безнең балалар шуны аңлап тыңласыннар иде, яратсыннар иде. Менә шул бөтен теләк. Үзебезнең телебезне саклыйк, моңыбызны саклыйк. Аны шулай дип гел әйтәбез инде, аны гел шул. Рәхмәт матур теләкләрегезгә. Һәм инде сезнең тагында бер матур җырыгыз белән кичәбезне, әңгәмәбезне дәвам итик, дуслар. Тагында матур бер җыр, Булат Мәхьянов иҗат иткән, көйгә язылган җыр сезнең хөрмәткә яңгырый, дуслар. Biz Bulat abıyımızı 10 yıldan aşağı kübrek biliriz şimdi. Bizim icad dostumuz. Bizde Kazakistan'da mene Bulat abinin icadı. Çünkü o mene hazır bir sirek şunday motor oynayan aşağı kişiler. Bu Talyan'ın olsa Talyan'ın kolunda Moğol'u oynayı. Akordiyonun olsa halkımızın en tege nişkek kılların bizden kişi tınlayan kişinin yüreklerine jitkere. Biz Bulat abinin күнче күбәләгеме җырын менә әле бүгенге кичәдә дә башкара Көнбагышлар җырын Көнбагышлар җырына клипта төшердек инде аның белән. Аның җырлары безнең аудио альбомга да кертеләр. Мотор җырлары. Халыкка күп дәрт, көч, илһам биреп яшәргәсен. Düşkənsiz күктән gün bağışlar Siz җирдә генә ни кояшыклар Як төздә кырда бакчаларга Уйный сары чуклар алтын углар Як Kırda bakşalarına Uyni sarı şuklar altın uklar Yemzir bizi jeyge ayaşıklar Jillerde tiksi bilem ansağışlar Hatireler yıllar hem yazmışlar
Булат абый, менә сезнең турда газетләрдә күп язалар, иҗат кичәләрегез үтеп тора, төрле тапшыруларга еш кына чакыралар. Менә күптән түгел, дөресрәге яз айларында сез Казан телевидениесендә Җәвит Кәмит тапшыруында катнаштыгыз. Менә бу тапшыру сезгә нәрсәсе белән истә калды? Шунысы истә, минем иң беренче театрга ярдәм итә башладым бит инде. Шул шуннан истәлектән калган гармунчы булып та эшләдем бераз. Шуңалар мине алдылар инде гармунчы итеп, үзләре белән. Казан инде, Казанга бару үзе теге безнең татарыбызның теге төп урыны бит инде Казан. Шуңа төп урыны. Шуңа инде анда Җәвит Шакиров белән анда очрашып, сөйләшеп, аннан соңнан уйнап, алар инде бик яратып калдылар инде уйнаган, чөнки аккордеонда уйнаучылар әле юк иде дип. Тапшыруда гәрем баянистлар булдылар дигәч инде шунысы да күңел өчен күңелле бит инде теге. Күңелле түгел инде, что аккордеонистлар әз. Ул беренче әле дип әйтте инде, шуңа инде рәхмәт теге аның җылы сүзләренә. Чөнки безгә инде хәзер олы кешеләргә шул җылы сүз ишетсәк тә күңелле була бит инде. Шул күңелле итеп йөреп кайттык Казаныбызны. Аллага шөкер. Рәхмәт, шундый. Чакырып торсыннар, җырларыбызны җырлап торабыз. Матур итеп. Исән булып яшәйгә дә шул. Барыгызга да исәнлек, саулыклар бирсен. Тагын нәрсә әйтәсе килә? Исәнлек, саулык булса очрашырбыз. Амин, шулай булсын. Хөрмәтле тамашачылар, сезгә һәммәгезгә дә исәнлек, саулык, эшләрегез уң булсын дигән изге теләкләрне теләп, сезнең белән хушлашам. Исән булыгыз. Булса да, кояшым онытма, мин шул кадәр